бүтін татар халқын жіп білен бейлеген кебек бейли, біргелештіре. Шул түп мәселесі шул инде, бүтін татарларны бірләштірге, алар үшін шундай бір шеккенде скрепляющий раствор, объединяющий татарский мир, деп әйтек. Татаршасын білмеймін, үшін шеккенде скрепляющий раствор. Шул мәгънәсе, аның түп мәгънәсе. Һәм икенчесе инде, әлбәттә, ансы инде ауыр мәсьәлә, иң ауыр мәсьәлә ул татар телен саклап, татар мәдәниятен саклап, татар культурасын саклап, телне саклап алып барырга тиеш. Мин һәрвакыт әйтәм, ТНВ ул стабильный, чөнки гәҗиттә сыман инде. Пока бер татар кала икән, ТНВ эшләячәк. Бөтенләй татар эшләячәк, бер татар булса, ТНВ ушул татар өчен эшләячәк. Бер татар кешесе калса, аны эшләячәк. Шуңа күрә безнең өчен 15 ел бул азак дип әйтәм, канал өчен күп вакыт түгел. Монда 100 еллап эшләгән, маса күрен чаралары да бар. Безнең өчен 15 ел күп түгел. Әле проблемалар күп, чөнки хәзерге телевидениедә үзегез күреп торасыз, таләпләр арта, технологиялар да арта. Хәзер безнең инде яңа техник чаралар да кирәк, һәрвакыт шулай инде безнең алышмаска кирәк. Хәзер бит яңа телевидение барлыкка кертелде, уже бөтен дөнья уже HD форматында карый беләсез инде анда бер-береннән артыганда пиксельләр. Хәзер инде без HD-га күчкәнче уже 4К килеп җитте. Анда инде выставкаларда 8К күренеп тора инде анда 8 миллион точканда хәерле булсын.